Тимерне буйсындырган уста бүген талны бүге Флёр Саяпов 30 елдан артык Сибир якларында яшәгән югары категорияле эретеп ябыштыручы. Әмма хәзер йорт җиһазларын үрә, кәрзиннәрдә ясый. Флёр Саяповның остаханәсен безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Шыбыкларын тонкий булса инде, стойкаларны күбрәк куярга кирәк. Овальный эшләсен килсә, тоже шутлап алырга кирәк стойкаларны. Кулларыннан гөлләр тамадылар андыйлар хакында. Бу очракта тал бүгелә дигән җыр сүзләре искә төшә. Флёрның талдан үрү осталыгы 4нче сыйныфта укыганда ачыла. Осталыгын әтисе дә чырлап җибәргәч, эшләр хутка китте дип искә ала ул хәзер. Беренче үргән тубалын ул чырларда каз ясы буларак кулланганнар. Тора-бара хезмәте керем китерә башлый. Малай кулыннан тал савытлар 1 сумнан авылдашлар арасында тарала. Бүген инде үзе үрү нечкәлекләрен 5 бармагыдай белә ул. Кин китсә, плетенный шыбыклар уже нечкә китсә, уже ямсыз була. Соңдан кипкәч бушай. Булай тыгыз стойкалар тыгыз булса, калын булса, тоже сына уже ямсыз була. Чималны махсус түтәлләрдә үстерүчеләргә кулайрак шартына китерә алалар. Флёр ерак бармый. Тиздән савыт, йорт җиһазы булачак әйберләргә чыбыкларны туган җире болыннары кырларыннан җыя. Рухландырып торучысына рәхмәтле. Гел поддерживать итеп киләм. Нинди эшкә тотынса да, аның кулы оста, аның кулы алтын. Ул бар эшендә бар хыялларын эшенә салып, бар мәхәббәтен эшенә салып, аның бар эшләре дә мәхәббәтле матур килеп чыга. Тырышлык аша ярату хисе дә салып башкарылган кул эшләренең уңай энергетикасын яңа хуҗаларда сизә һәм бәяле дип бүлешә оста тыйнак кына. Башкортстаннан Разия Гыймаев, Ләйсән Хәмәтова, Вилнур Хәмәтов, Яңа гасыр каналы.